Два вместо одного. При установке одного импланта второй в подарок. Сеть стоматологических клиник «Стомус». 555-0303. Спешите! Доставка от Татмак. Теперь угоститься вкусной пиццей и лапшой вок можно, не выходя из дома. Просто позвони 2-101-101. Ваш Татмак. В Центре красоты и здоровья Сафармед все лето акция «Худеем вместе». Улица Тулпар, дом 7, телефон 561-2088. Esamiz hurmatli xonimlar, hanımefendiler, qadrli do'stlar, esamiz. Nihoyat mana yanadan sizni qarshilashga kelib chiqdik. Mini Umaris topshiruvi final ishlarida. Siz endi necha vaqt davrida shu topshiruvni qori o'zingiz yaratgan yumorislar uchun jon atib tirdingiz. Lekin boratik bir nechasigina final ulushini chiqdi. Aytaylik, qo'shabalik hurmatli do'stlar. Naqmina hurmatli do'stlar, bugungi topshiruvda Mini Umaris ismini olashaq birgina kishi. Qarag'iz, bizning bilan bo'lasiz. Shu olqishlar ostida zo'r rahmatimizni yetkazamiz bizning topshiruvimizga zo'r yordam ko'rsatgan general partnyorimizga. Stomus tish qatag'analari sizlari. Borutik olg'a ketishda ham sifatli tish davolov sistemasi. Arzon bayali, yuqori darajadagi tish davolov xizmati ko'rsatuvchi shiltlar. Tatmak pitseriyasi, Qozonning Tatmak pitseriyasi, big ta'mli azirlar. Endi ular uyga da keltirib beradilar. Safarmed. Xalq sinamoqlarına ishansang, ikki qo'yonni bir yo'liq tutib bo'lmaydilar. Mana endi Safarmed motorlik ham salomatlik o'zagida naq mana motorlikni da salomatlikni da bir yo'li tutarga bo'ladi. Zo'r rahmatimizni yetkazamiz. Muncha toshi Tatar estrada teatrina. O'sha motor ko'rkamshir Kazanskiy ipodrom restoranina. Zo'r rahmat sizga. Ham bizning topshiruvimizning juri a'zolari bizda. Ular bilan tanishtirib ketirga albatta kerakdir. Sizning olqishlar ostida teleradio olib boruvchi Bulat Bayramov. Populyar jirshi. Hali jirshig'ina tugul o'zi yumorista. Rifat Zaripov. Teatr ham kino artistkasi. Tataristonning otqazangan artisti Dilfiya Valiyeva. Muncha toshi Tatar estrada teatri yetakchisi. Tataristonning xalq artisti G'amil Asqadullah. Shulay bizda qonaqda Stomus tish qatag'analari shiltari vakili Injin Narmayeva. Shuning bilan boshlaymiz. Mini Umaris topshiruvi. Birinchi finalistni sahna turina chaqiramiz. Ozod Azizov, Yorsholli shahri. Do'stlar, salam do'stlar. Mana nihoyat endi final kelib jetdi. Ham mana bilasizmi, bikta qiziq, chunki bunda finalda 3 qatnashuvchi ham 3 qatnashuvchi ular turli shaharlardan. Mana masalan, men Yorshollidan. Mana Ramis endi ul Tubankamdan, ham Bulat endi ul Qozondan. Ham mana bilasizmi, mana har bir qatnashuvchi azrak o'z shaharına o'xshagan. Mana masalan, Ramis ul Tubankamdan ham ul постоянно vape torta. Hammaning bütün parlari menga, ya'ni Sholliga o'sha. Mana shulay. Mana Bulat endi Bulat ul Qozon shekilli ul shunday zo'r bo'lsa da ul hali bikta sportiv. Hamda endi Qozonda tatar tili unutiladi. Mana shulay. Do'stlar, mana ko'pdan tugul maktabni esga tushirdim, hamda endi tatar tili darsini esga tushirdim. Ham menimcha bunda bütün kishi tatar tilida mana bunday diktant yozgani bor. O'qituvchi ul diktantni nechigrak boshlay, ulda endi ul diktant ham o'qituvchi boshlay mana ko'z. Ham mana bu diktant boshында o'qiyman, sening problem boshlana, chunki sen boshingni otasing, bunda birgina nuqtami yoki ko'p nuqtaliqmi? Mana shulay. Ham menimcha mana tatar tili ham adabiyot o'qituvchilari ular azrak butun dunyodan, chunki ular uchun ko'z ul ko'z.
Ағашлар бір-бірсін теге алтын күлмәкләр киеп, құшларны жылы яққа ұзата. Менә минем өчен күз ул нәрсә, минем өчен күз ул күз. Ул бәрәңге. Ул уку башлана. Бәрәңге бітті дигәндә генә шүгендер. Дуслар, менә күз турында сөйләп киткән идем инде. Менә күз тагын нәрсә белән бик билгеле, ул да инде көзге призыв. Һәм сезнең барчагызда ишеткәнегез бардыр. Менә армиядә хезмәт итеп кайт, ватаныңа бурычны кайтар. Менә нормальный мин үземнең дусларым әле бурычларны кайтара алмыйм, һәм өстән әле мин ватанга да тиеш. Ул ничек килеп чыга? Менә мин ватан янына килдем, һәм әйттем, ватан, братан, миңа бурычка бир әле. 18 яшь тулгач кайтарам. Менә ул әйбер минем истә түгел, һәм шуңа күрә теге абыйны армиягә озатканда мин абыйга әйттем, абый, по-братски икебез өчен бурычны кайтар әле. Һәм беләсезме, дуслар, ул чынлап та икебез өчен бурычны бирде. Шуңа күрә аны икеләтә ашаттылар. Ул икеләтә йоклады, һәм дә инде аны икеләтә кыйнадылар. Дуслар, менә беләсезме, бик күп вакыт минем татуировка ясатасы килгән иде. Теге 3 ел буе уйладым, һәм менә күптән түгел мин татуировканы ясаттым. Һәм дә инде татуировканы ясатканнан соң гына мин уйлый башладым, әти-әнигә нәрсә әйтермен дип. Менә беренче инде фикер килде, ул да инде димәк өйгә керәм, теге минем адышка теге сулым, футболка йыртык, футболка пычрак һәм әтигә әйтәм. Әти, теге прикинеме, теге урамнан барам, теге башка капчык кидерттеләр, газельга аттылар, уянам, кулда татуировка. Мин үз әти-әниемне беләм, алар ышанмаячак, шуңа күрә бу вариант туры килмәде, һәм дә инде мин уйлап тормыйча гына өйгә кердем дә, әти-әнине чакырдым да, һәм әйттем, әти, әни, таныш булыгыз, бу минем татуировка, һәм ул минем белән гомер буе яшәячәк. Беләсезме, әти-әни бик тә шатланды, мин шаккатылыкта киттем, менә әни бәлеш пешерергә китте, ул шәйләр куйды, һәм дә инде әтинең дә бик шат булды. Мин дә үзем дә шатландым, әни янына килдем, һәм мин аңа әйттем, менә әни, нигә шатланасыз, менә нәрсә булды, нигә бәлеш, нигә шәй дигәнем. Ул да миңа шат кына тавыш белән, улым, син безнең белән соңгы көн яшисең, әйбәтләп аша гына да киемнәреңне җыйда, өйдән той, дип әйтте миңа әни. Менә дуслар, беләсезме, менә шундый стереотип йөри, менә татарлар шәй яратады, биме? Һәм менә карагыз, минем кесәдә бар шәй. Минем кесәдә бар тагын шикәр. Һәм дуслар, мондый мөрәҗәгать. Дуслар, кемдә стакан бар, кайнар су, һәм кемдә кунып бүген була? Ага, шибәркәй, все, еракка китмә, Азат Ярчаллы, рәхмәт. Азат Газизов, devam edemiz. Kilesi finalistimiz Kazan yigiti Bulatxan Mursi. Дуслар, хәтерлисезме, юкмы, полуфиналда мин бөтен материалны татарча әйткән идем. Яхшы булды. Но августта мин Мәскәүгә барган идем, шуңа күрә немного будет русского, возможно. Дуслар, поаплодируйте, кем Яндекс Такси белән пользуется. Бармы шундый кешеләр? Мин яшим Залесныйда, и без иптәш белән решили заказать Яндекс Таксины в Объединенные Арабские Эмираты, Дубайга. Стоимость булды 250 мең. Барырга 10 көн. 2 минуттан безгә киләделе Корада Калина Ринат. Просто мин в Зеленодольск иногда 15 минут на такси көтәм. Ринат, син моны карасаң, сиңа обращаюсь. Кочан и как ты решил машинада, что син готов барырга в Объединенные Арабские Эмираты? Просто ничек ул булды. Опа, Асинова кая бара? Аның не икәнсең? Дубайга. Так, загранник бар, яхшы. Алло, матурым, привет. Помнишь, сиңа әйткән идем, что хотя бы раз в жизни сине Дубайга свожу? Менә, жил. Только безнең белән бер пассажир була, яме, но ул тули, яме.
Все, заказно забросили, явно не поехали. И пташ меня это, Булат, а если из центра вызвать? Из кольца. Вводим Петербургская 1. Онда уже, внимание, лайфхак. 230 мың. 20 мыңға дешевле, чем за Лесныйдан. То есть автобуста можно центрға барырға 20 минут и 20 мыңға дешевле. Что вы думаете? 3 минуттан белая Лада Гранта Марат был готов. Марат, вопрос сиңа. Возможно, сіз Ринат белән друзья. Вопрос к правительству. Нәрсәгә именно Лада Калина и Лада Гранта готовы ехать в Дубай? Бір қышанда көрмәдім рекламаны қоя. Лада Калина. Отвозим в любую точку мира, да? Болмады бит ул. Минем иптәш яхшы яки оңгыра. Объясню. Минем иптәш бик ярата шундый жанр музыки, рэп атала. К сожалению, ул тыңлый русский рэп. И русский рэп группа бар, Каспийский груз атала. Они такие же известные, как Элвин Грей бездә. У русларда вот Каспийский груз. К сожалению, бар шундый группа, хәзер әйтәм почему, к сожалению. Оларның бар җыр называется «Табор уходит в небо». Вот уже кемдер куда-то уходит, уже. Цитирую строчки, онда бар шундый строчкалар. «Не верю я людям и рыбам». Братан, нәрсә сиңа балык ясады? Син отхватила лещами, мне кажется. Бу теге кеше диба, Илшат, айдам учага. Онда пиво, балык, мин бармы, мин. Не верю людям и рыбам. Онда икенче строчка бар, добив. Не верю я людям и рыбам, если люди не близкие, а рыбы не искренне. Кемдер күрдеме балыкны на коленях? Валлахи дип әйтәм, шулай булмады дип. Аннары мин узнал то, что безнең татар халыкта тоже бар татарский рэп. Группа атала Итифак. Название Итифак. Просто название, имя просто как они его придумали, имя группы, блин. Иптәшләр, название кирәк. Итифак. Ой, яхшы, братан. Мин икнул, братан. Яхшы, Итифак булсын. Итифак. Нормально? Оларның, мин комментировать не буду. Айдагыз послушаем Оларның произведение. Представьтесь. Яхшы. Тавышны катырак, ярый. Ярый, катырак. А сез каян килдегез? Yok, каян килдегез? Казан, яхшы. Казан, Балтайсмы? Балта Сити. Ну, ярый. Күзләр шар, борыннан килә пар. Рус кешеләре безне караса, переведут для русских. Глаза как шар, из носа идет пар. Даже здесь под рифму. Уважаемая группа Итифак, сіз нәрсә белән авыртасыз? Глаза как шар, из носа идет пар. Лечитесь, яме? А лучше слушайте слова Тафатхадинова. Бик әйбәт кеше. Мин безумно хочу сына. Мин идеальный IT булам. Я так думал. Теге от надо. Пока минем опа не оставил меня племянник белән. Аңа 3 яшь. Мин думаю, 5 сәгать мин аниматор белән эшләдем бит. Мин беләм. Все, без 3 сәгать менә булай пляшым, көләбез, и мин аны решил кулга алырга. Менә булай алам да селкетәм, ул авырый башлый. Обкакался име. Юг, он да просто мягко сказано. Мин аны менә булай сразу кроватька куям, опага шалтыратам. Опа, говорю, ЧП, опа. Син просто подгузники поменяй, пока. Пуп. Тагы бер шалтыратам. Все, абонент не зоне доступа. Мин один на один проблема, блин, ул кычкыра, жылый, мин кычкырам, жылыйм, белмим, нишләргә. Подгузник на соломе, я там, племяшка, мин в жизни разного дерьма видел, но у меня вот это в первый раз. А ул көлә, а мин беләм нәрсә ул көлә. Мин понимаю нәрсә ул әйтә миңа. Давай, җиштыр. Шуңа күрә мин не хочу быть отцом после этого, но мин ведущим работаю. Уже JDL работаю ведущим, как вы видите, только русских свадеб, татарских пока далеко. И
работаю ведущим, сам не замужем, сам не женат. Вот, чүнки объясню сізге. Вспомните ЗАГС, имя? ЗАГС, стоят молодые, имя? Меня вот когда кияуден сұрайлар у жениха, вот этот вот, готов ли ваш корабль любви вечно, он дослушивает, ол тыңлый, нәрсе оны күтә, имя? Дослушав, 3 секунды онда молчание, бір нәрсе айтмай. Он там пу-пу-пум, пока футбол, пока рыбалка, но ресторанда мен төләдем. Ярый, әйе. А қыз вообще тыңламый. Онда уже в середине текста готов ли сіздің корабль? Әйе, 25, пора, әйдәгіз енді, подпись керек, подпись, доказательство. Даже, қызлар, вспомните, когда вот сіздің, как ваша подружка ему сізге подходит, и когда говорит, міне қызлар, все, үйленем. Сіздің реакциясы, ой, молодец, Гальшат, как в сказке будет жить, убираться все время, мужа ждать. А біздің мужиков шулай түгел, біздің реакция, біздің иптәшләрнең 2 реакция. Бірінші реакция мына мындай була. Иптәшләр, все, үйленем. Ильшат, син оңғыра, серьезно, син. Мой живот күрдеңме? На Ильвину еще білдіңме? Либо икенче вариант, мужики, все, үйленем. Қашан мальчишник? Что вы понимали, қызлар, олар мальчишника больше ждут, чем вы свадьбы. Автобусна баргане, шапазанда. И кіра молодая пара, студенты. Тұралар обнимаются и подходит кондуктор и әйтә, оплатите, пожалуйста, проезд. Қыз оқшаны олып, бере кондукторға, а оның парень делает вот так вот. Керек түгел. Мен оплачу. Мына бұл 25 суманың үшін, а менікі проездной. Ничего айтты, имя матур айтты. Такое ощущение, то, что син вот счет в ресторане оплатил. Имя меня сіздің краплар, сізден 25 мың. Сіз карточкой принимаете ме? Әйе? Блин, менікі только проездной. И, достлар, хазір айтасы келе. Да кого я обманываю, друзья? Мен татар кіші түгіл. Мен рус кіші түгіл. Объясню. У меня 4-я группа крови отрицательная. И объясняю почему. У меня мама татарка, чистая. Папа наполовину башкирт, наполовину русский. И также в семье есть казах. И кощан на каждом языке мне просят говорить на родном. Все 4 языка уместить сложно. У меня 1 род. И меня иптәш киша сұрағане, Булат, а вот у тебя родится сын. Кем ты его сделаешь? Татарином, русским, башкиртом или казахом? Я ему говорю, я из него сделаю, во-первых, человека. Амин, братан, юморист. Рахмет, Булат Ханмурзин. Два вместо одного. При установке одного импланта второй в подарок. Сеть стоматологических клиник «Стомус». 555-0303. Спешите! Доставка от Татмак. Теперь угоститься вкусной пиццей и лапшой вок можно, не выходя из дома. Просто позвони 2-101-101. Ваш Татмак. В Центре красоты и здоровья Сафармед все лето акция «Худеем вместе». Улица Тулпар, дом 7, телефон 561-2088. Дүрт тіліні біліп, ұрысша матыр сөйлей тұрған енді, татар тілінде ұнып тұрған егіт Булат Ханмурзин еді. Біздің келесі финалист егіті біз енді шәһәрләр бойлап йөрибез. Яршалыдан Казанга келдік, Казаннан шул якка таба кире китәбез. Шул яклардан Түбән Кама шәһәреннән бик талантлы егет Рамиз Давыдов. Тагын бер тапкыр хәерле кич, дуслар. Аллага шөкер, менә инде финалга хәтле килеп җиттек, дуслар. Менә бүген нәрсә турында сөйләп китәсе килгән иде. Менә нигә мин бу программада инде җиңеп чыгарга тиешлеген аңлатып китәсе идем, дуслар. Чөнки мин менә чын саф татар егете. Мин менә сезгән сүзләрендә сөйләшкәндә авыздан теге хәтта бәлеш исләре дә килеп тора.
Шынап, менә минем хәтта йөрәк урынына да очпышмак тибә бит. Шынап. Менә дуслар, хәзер татар икәнемне мин сезгә исфатлап та күрсәтәчәкмен. Менә сөйлиләр бит инде татарлар теге бик нык кап кайнар сөтле чәй эчәргә яраталар дип. Мин менә дуслар сөтле чәйне яратам гына түгел, мин авылга кайткач чиләкләп сыерга заварка ашатам. Сразу теге чиләкләп сөтле чәй савыр өчен. Менә дуслар, әйдәгез хәзер үземнең йөргән кызларымның исемнәрен генә атап китим әле. Зөбәрҗәт, Әлфинур, Фирая, Гөлүсә. Мин уйладым да, мен әйтәм, бу исемнәрне атаганда урысларның өстәлендәге ризыклар автоматически шәк-шәккә әйләнә барадыр. Менә дуслар, кызлар турында сөйләп киттем бит инде, хәзер кызлар темасына да әзрәк сөйләшеп алырга кирәк. Менә минем уйлавымча инде теге яшь кызлар белән аралашканда урыс кызларын менә эләктерү җайлырак. Менә әйдәгез хәзер күз алдыгызга китерик, менә урыс кызларын эләктерү ничегрәк була икән ул. Леночка, твои глаза как два карата бриллианта. Давай окунемся с тобой в бездну счастья и проведем этот вечер в порыве страсти. Дуслар, урыс кызлары алар теге колак белән яраталар инде. Все, бу төнгә сезнеке булачак 100%. Мен әйтәм, менә хәзер татарлар белән булганда, анда бөтенләй бер төптән үк үзгәрә. Менә хәзер күз алдыгызга китерәбез, дуслар, татарлар белән ничек була ул? Зөбәрҗәт. Әйдә инде. Зөбәрҗәт, әйдә инде. Бетте китте, вәссәлам, дуслар, монда көн дә юк, төн дә юк дигәндә инде менә. Менә дуслар, бу авырлыкларга карамастан инде мин үземдә барыбер теге чип-чисто саф татар гаиләсе булуын телим. Менә минем дус малай бар, Азат исемле, инде ул 6 ел буе урыс кызы белән очрашты. Маша исемле, теге грамда татар телен белмәй. Булар инде бер мәнә никах укытырга булдылар. Инде теге мулласы да табылды. Мәҗлес матур усын өчен инде Азат теге Машага бәйрәм алдыннан кечкенә генә консультация үткәрергә булды. Мулланың һәрбер әйткән сүзеннән соң амин шулай булсын дип утырга кушты моңа. Бәйрәм шуннан соң башланып китте инде, бик матур барды, теге туганнар да бөтенесе шат, әти-әниләр дә бөтенесе шат, Азатның да кайфы күтәренке инде. Ләкин бу озакка бармады. Бер мәнне мулла безнең теге Маша кырыена килә. Кызый, кара әле чытыны теге эшне вара башлады бит, бәдрәфегез кайт ишетә сезнең. Амин шулай булсын дип җавап бирде. Бу моңа бетте китте, дуслар, алга таба нәрсә булганын сөйләп утырмын. Инде берсен генә әйтәм, менә Азат белән Маша бүгенге көнгә кадәр бик матур бер-берсен яратып яшиләр, дуслар, чөнки мәхәббәтнең милләте булмый, дуслар. Менә тагын нәрсә дип әйтәсем килә, алар яшиләр генә түгел, аларның хәтта 5 балалары бар, чынлап. Мин менә уйлап кына куйдым да, мен әйтәм, күп балалы менә гаиләдә әти, әни булуы бик авырдыр ул. Менә дуслар, әйдәгез хәзер күз алдыбызга гына китерик әле, аларның гаиләсендә балаларны тәрбияләү ничек уза икән. Менә хәзер мин, дуслар, теге Маша образына керәм инде. Киттек. Азат, син Светаны ашаттыңмы? Әйе, ашаттым. Син Зөлфияны ашаттыңмы? Ашаттым. Син Илсурның дәресләрен әзерләдеңме? Әзерләдем дим бит инде. Син Илфатны мәктәпкә алып бардыңмы? Алып бардым бит дим бит инде. Бар әле зин харышын бәйләнмәле. Азат, соңгы тапкыр әйтәм, менә салкын идәндә утырма, ату балаларың булмый. Соң кит моннан, мин беләм нәрсә эшләгәнемне. Менә шулай, дуслар. Ничектер шулайдыр дип уйлыйм менә. Дуслар, менә үземне бит инде теге татар егете дип сөйлим инде. Менә бер соравым бар, игътибар биргәнегез юкмы? Менә ничек авылларда бөтен хайваннарга менә кешеләр урыс исемнәре кушалар. Менә инде сыер булса теге, я Маша, я Буренка дип исем кушалар инде. Үгез булса теге Мишка диләр инде. Менә әйтеп китәм, чөнки дуслар, татар исеме бирергә ярамый. Менә хәзер күз алдыга китерегез, татар исеме бирсәк нәрсә була икән? Инде теге көтү кайту вакыты җитә, Мәхфәгә апа урам уртасына чыгып, Фирдус, иманың эшкәрәсе нәрсә, кайт тизрәк дип кычкырып җибәрсә, ярты авыл алкашлары җыелачак бит. Татар эстрадасы турында да сөйләшеп китәсе килә, менә сез әзрәк күргәнегез бардыр инде. Татар эстрадасында җырчылар инде бик теге матур, йыртыравыклы пиджаклар белән чыгыш ясарга яраталар инде. Менә минем уйлавымча, теге Айдар Галимовның пиджагына хәтта теге урыс артистлары көнләшәләрдер алардан менә. Минем уйлавымча, бөтен дөньяның мировой производство страст татар эстрадасында гына тора. Менә инде каналларны карагач, инде менә татар каналларын алар инде аны теге яшьләр арасында популяризировать итәргә бик телиләр. Менә хәзер яшьләр арасында, дуслар, иң популяр әйбер нәрсә ул? Әлбәттә инде ул рэп. Менә минем уйлавымча, рэп ягына татарларга бер адымда ясарга ярамый. Ләкин, дуслар, андый кешеләр килеп чыкты. Менә хәзер онытылып кына турык әзрәк, сез игътибар биргәнегез бармы? Менә урыс рэперларның исемнәре менә ничек яңгырый? Тимати, Гуф, Баста, ничек матур, имешне бруталь исемнәр. Менә безнең татарларның рэперларның исемнәрен ишеткәнегез бармы? Шәкүр,
Линар Яшин. Линар Яшин. Дуслар, сіз міне урыслар арасында ишеткенігіз бар ма шундай рэперні? Денис Молния. Денис Молния. Дуслар, менімше андай исім білән міне стриптизор ғана болып ішлерге ярай. Міне, дуслар, мен сізге қазір бір нәрсе айтамын енді рэпқа да енді қазір татарлар кіріп кеткеш енді жеріне тігіті. Міне қатлы башқарға керек бет енді. Міне менің ойлауымша татар рэперлары міне шушылай шығыш жасарға тиіш. Міне қазір мен сізге көрсетіп кетем, достар. Қазір міне менге әйдегіз болышауыз, әзірі қол шауып, менге тігі ритм создавать етерге керек. Музыка. Кеттік, достар. Әкірттің гіне, міне ол айттырып күні. Тиз барасыз, достар, міне. Яра, кеттік. Йоу. МС Шак здесь. Кеттік, достар. Басты, касты, эпипе, миним выступление скоро бітті. Эй, Қозан, поднимите руки зал, мен татар молайы, мен все сказал. Міне, достар, нешіктір шылайын, міне соңғы фикірімдігіне айтып кетесім келе. Міне ветінде біздің конкурсанттар көбісі ветінде міне ауылдардан келелер, түрлі шақырлардан келелер. Алар мында келгеш, өзлерінің тігі туған иллері турында күлерге яраталар инде. Қозан турында күлерге яраталар. Менің достар, өзімнің тігі туған иллері деп айтым, Түбен Кавында кемсітесі келмей. Қозаннан да бек кемсітесі келмей. Шының үшін достар, Бугульма такая дыра. Спасибо, рахмет достар. Түбен Кавадан Рамис. Рамис Давыдов, жалдықла. Бекзур рахмет егерлерге шулай тіріп, алар үй іші конкурсларын тамамладылар. Қазір енді барсында сәхнәбіз түріне шақырабыз күш алғышлар астында. Азат Газизов, Улан Ханмурзин, Рамис Давыдов. Егітлер тапшуының екінші үлішіне көшебіз, қамінде оңнатып кетесім келе шортларын. Бұл конкурс аталы сұрау жауап деп, яғни бөтенше разминка деп, сұрауны берерлер жюри ағзалары, сіз енді қызықлы иттіріп, бізді күлдіріп, жауап берерге тиіш болашақсыз. Бірінші сұрауны берер Болат Байрамов. Қайырлы кеш жігітлер, енді сұрауны да сіз сөйлеген стильдері берейм, кескен шымды көшешлер білен. Таңлайсыз ма? Ғалимлер әйтуінше инглиз тілін 6 айда үйреніп бұла. Иқтибар сұрау. Мен юморист сөзі Қытайша нешік болашақ? Орау сұрау. Сіз неге кеңер шашасыз? Оларда шо бүгін силерді армер шол, кескен көшеш бір яққа. Мен японча. Онда, оңламыша қаласын дегесен, қой бір шақлады бетіңе шында кескен көшеш. Аде, Болат Ханмурзин. Сұрауына қабатла Болат. Инглиз тілін 6 айда имеш үйреніп бола. Сұрау. Мен юморист сөзі Қытайша нешек еңғырайшақ? Исәнсәу. Рахмет. Исәнсәу, әйе. Сіз барып жеттігіз Исәнсәу, финалға Исәнсәу. Рамис Давыдов жауап бере Болат. Сұрауны қабатлайым ма? Қабатлағыз. 6 айда үйреніп бола. Мен юморист сөзі Қытайша нешек еңғырайшақ? Міне инглиш тілінен ауыррақ бетінде ол Қытай тілі. Шуңа көре 1 жылдан соң айтырмын. Домашний заготовка кебек. Ғалимдер айтуынша инглиз тілін 6 айда үйреніп бола. Иқтибар сұрау. Мен юморист сөзі Қытайша нешек бола? Міне испанша ол юморист бола. Азат Газизов жауап берді һәм келесі сұрау кімге? Мамин әфенді, сіз бересіз ме? Мамин Асқадулла. Балықны жарит етерге қойғанда ит нәрсе ойлай. Балықны жариттерге қойғанда ит нәрсе ойлай. Бір-біріңізге тәржіме айтасыз ме? Рамис Давыдов жауап бере. Балықны жарит етерге қойғанда ит нәрсе ойлай. Қытайша мен юморист нешік бола екен деп ойлай. Рамис Давыдов жауап берді. Болаттың шынды иді бұға, еме жауабы? Болат Ханмурзин. Балықны жарит етерге қойғанда ит нәрсе ойлай. Аллаға шүкір мен доңғыз деп ит ойлай шүнки ол сырайда отыра. Балық ит түгіл бетіңді ол. Балық Ханмурзин. Балық Ханмурзин деп айтмады ялғаш. Болат Ханмурзин. Азат жауап бере. Балықны жарит етерге қойғанда ит нәрсе ойлай. Өзін вегетариан істеген еді. Біздің бұл сұрауға жауаплар бітті. Шылай бет егітлер. Дәуам етеміз алға таба.
Зульфия Валиева, сіздің сұрау әзір ме? Не үшін қатын қыз күйеуге шығарға тілейді? Жігіттер ойлаймыз. Ауыр сұрау. Болат Хамурзин. Зульфия ханым, повторите, пожалуйста. Не үшін қатын қыз күйеуге шығарға тілейді? Никах үшін. Так, Рамиз Давыдов. Рамис, не үшін қатын қыз күйеуге шығарға тілейді? Міне мені бүтін сұрау қорқыта. Не үшін ирлер күйеуге шығарға тілей қойса бірсілер мені? Не үшін қатын қыз күйеуге шығарға тілейді? Соңынан развод ясар үшін. Озат 3 тапқыр үйленген кіші көбірек айтпейін. Давам етіп, бұл сұрауға жауаплар бітті шылайық. Рифат Зарипов. Рифат, мощный сұрау давай. Мощный сұрау деп нешек болар енді? Ақыллы кіші білән нық ақыллы кіші нәрсәсі білән айырыла? Ақыллы кіші білән нық ақыллы кіші нәрсәсі білән айырыла. Озат, айда. Ақыллы кіші нық ақыллы кіші білән нәрсәсі білән айырыла? Ақылы білән. Бик ақыллы жауап меніңше бұл. Озат Газизов жауап берді. Ақыллы кіші, бик ақыллы кішіден нәрсәсі білән айырыла. Болат, ашықмайша. Ақыллы кіші бик ақыллы кіші білән нәрсәсі білән айырыла? К сожалению, по результатам ЕГЭ. Озат тағын бір тапқыр жауабы бар. Ақыллы кіші білән бик ақыллы кіші нәрсәсі білән айырыла? Бик сөзі білән. Бітті ме егітер? Зульфия Валиева. Сізге қайттық. Екі сұрауым бар, қойсын берге білмеймін. Қазір ойдым. Тотар Нәфис фильмі қойшан Голливуд дәрежесінде түсірілешек? Білмеймін де. Меніңше. Болат қатнаша башылағыш. Так. Рамиз Давыдов, әзір. Тотар Нәфис фильмі қойшан Голливуд дәрежесінде түсірілешек? Міне тігі ялалайықлы қызына Анджелина Джоли ойнай башласа, бәлки барып та жетер. Тотар Нәфис фильмі қойшан Голливуд дәрежесінде түсіріле башлайшақ? Метро Дубравна яссалар будут снимать. То есть никогда, мне кажется. Бізге де керек ол Дубравна метросы. Бик кереклім. Озат, сенің бар ма? Тотар Нәфис фильмі қойшан Голливуд дәрежесінде түсірілешек? Қашан нәфис сөзі янам стиль істейшек бар. Нәфис сөзін алып батырға құшалар, әстерге гіне. Рахмет, көшебіз. Мамиловый, сізден сұрау тағын бірні жігітлерге. Хатының соңғырауланса, нешлерге керек? Хатын ишітмей башласа, ме? Хатын ишітмей башласа. Ой, рахмет бұл. Так, Рамис, жауап берем. Что делать жена? Объясняю. Мен татаршада бола, мен аңлайым. Сиға түгіл Болат қалады. Хатының соңғырауланса, нешлерге керек? Рәхәт тұрмышта яшәргә кирәк. Бар ма, егітлер? Болмаса, біз үйіңмақлайбыз. Айтайыза, құл жауап аламыз, құрметті жюри ағзаларына. Бұл бик ауыр конкурсы бұл. Бұл импровизация шундық жауап беру. Жігіттер, бик зор рахмет. Әмінде біздің тапшыруымыздың, мен юморист тапшыруының реклама өліші. Рекламаға кетеміз, біздің білен қалығыз. 2 вместо одного. При установке одного импланта второй в подарок. Сеть стоматологических клиник «Стомус». 555-0303. Спешите. Доставка от Татмак. Теперь угоститься вкусной пиццей и лапшой вок можно, не выходя из дома. Просто позвони 2-101-101. Ваш Татмак. В Центре красоты и здоровья Сафармед все лето акция «Худеем вместе». Улица Тулпар, дом 7, телефон 561-2088. Мен юморист тапшыру давам ете. Кәмінде біздің тапшыруының жеңушісін білерге санаулы минутлар ғана қалды. Финалистларымызды сәхнеге дәшеміз. Озат Газизов, Болат Хамурзин, Рамиз Давыдов. Сіздер әзір ме? Сөз берілі
Жюри рейсі Ғамил әфәнді, Асқадуллаға рахмет етіңіз. Hürmetli konkursantlar, hürmetli юмористлар деп айтасы келе, коллегалар, міне әр ярышның өзінің бір моменті бола, қызық моменті, ол момент әр кішінің бірінші орын аласы келе. Шулай бет, мен бірінші орын алам деп келесің. Көңіл шулай тілей, біздің көңіл шулай күйленген. Шаукара мен сұрасы келе, әр біріңізден. Азат, міне сен жеңуші болам дедің, һәм шулай деп келгенсің. Біз сені жеңуші етсек, біз сені не үшін жеңуші етарға тиіш? Менә бик яхшы сорау, менә нигә дип әйтеп китсәң име, мин менә татар җырларын бик тә теге кызык иттереп үзгәртә алам. Менә хәзер сезгә шуның демо версиясын күрсәтәм, теге пробник дип тә әйтсәң ярый име. Менә башлап китик. Менә Салават Фәтхетдиновның җыры бар, һәм дә мин аны менә булай иттереп үзгәрттем. Әтәч сайрый сандугачтай, әтәч сайрый да сайрый, ниндидер дурак шәһәрдә өендә әтәч асрый. Менә әгәр дә мин җиңсәм, мин теге менә кыска мәзәкләрдә сөйли беләм, менә мәсәлән, менә татар туристлары уйлавынча гына менә Бермудский треугольниктан башка тагын Бермудский гүбәдә һәм Бермудский бәлеш бар. Менә татар каратистлары гына кияү дип кычкыра. Һәм дә инде шундый сорау бар име, менә минем бер иптәш сораган иде, менә нигә Татарстанда мылтык чыгармыйлар? Чөнки Татарстанда гел обрез килеп чыга. Һәм дә инде соңыннан дуслар менә үч шәһәр инде һәм менә әйтеп киләс китә, менә Түбән Камада менә юмор буенча мунча ташы бар менә. Казанны алсак, юмор буенча рәвешләр бар. Менә Чаллыны алсак, Чаллыда Азат Газизов, рәхмәт. Булат, біз сеңа не үшін бірінші орын берге тиіш? Сөйлей аласың ба? Мен бірінші орын алсам, обещаю, что найму репетитора по татарскому. Обязательно. Мен жеңсәм гастрольлар була. Менә бу ике малай на разогреве будут. Попрошу организаторов, чтобы меня корочка ясасанар өчен, коя язылган мин юморист ди, потому что Анига устал доказывать, что мин юморист 3 ел подряд. Ну, серьезно устал. Аннан соң обещаю, бірінші орын алсам, ипподромда эшлим, над Татмаком смеяться буду, а мунча ташына ошим. И научусь не путать местами вещи. Вот. Рахмет. Айтыр емес, біз сеңа не үшін бірінші орын берге тиіш? Менә дуслар, чөнки бит инде мин сезгә менә монда кунакка дип әйтим, мин дә Түбән Камадан килдем, мин инде теге культурный шәһәрне представлять итәм, Елабуганы. Һәм тагын менә нәрсә дип әйтәсем килә инде, мин теге әзрәк җырлый да беләм. Ну, менә урыс кызлары белән теге электергәндә инде аларны тәрәзә астында әзрәк серенадаларда җырлаган бар, хәбәрсен менә җырлатып күрсәтәм теге. Я назову планету именем твоим, мин бит синең имиләреңә тимим дип шулай итеп җырлаган бар. Менә инде тагын теге җырларга яратам инде җырларны, менә теге песня про нетрадиционный никах бар инде теге. Боже, какой никах, сегодня венчается Азат и Инсаф. Вот шундый җыр бар. Дуслар, менә ни өчен мин җиңәргә тиеш, мин дә инде менә өйдә белмим, әни каян ишеткәндер инде. Күршеләр сөйләшәләр бит инде. Вот әни әйтә, мин ишеттем ди, мин юмористны җиңгән кешегә микроволновка бирәләр ди. Вот шул микроволновкасыз кайтмаска кушты инде миңа. Дуслар, белмим, җиңәрменме мин, җиңмәсменме, ләкин инде микроволновкасыз кайтырга ярамый миңа. Син менә шуны әйтәм. Тагын нәрсә дип әйтим инде. Булды, микроволновка булса, Алла берсә кайтып җитәм исән, сау, рәхмәт. Тагын бер тапкыр кул шау алырга җегетләргә. Әмин әфәнде, аңлатып киттеләр, әйме? Кайсы җиңүче? Ләкин безнең тапшыруда булачак бары тик бер генә җиңүче, бары тик бер генә юморист. Хөрмәтле жюри әгъзалары, әйтегез әзрәк аралашып бер фикергә килик сезнең белән.
Біздің тапшыруда бұларға тиіш бары тек бір генә юморист. Рәхим итегез, сезгә вакыт бирелә. Хөрмәтле жюри, мин күрәм, сез бер фикергә килдегез. Ахры, шулаймы? Сез әзерме? Егетләр, сез әзерме? Шулай кечкенә генә менә шундый бүләк безнең. Шулай ук әзер. Кул чабып алсагыз да була. Һәм хөрмәтле жюри әгъзаларын бершәр бер-ике сүз ишетеп китәсебез килә. Булат, әйдә сездән башлыйк. Булат Байрамов. Егетләр, зур рәхмәт сезгә, кул чаба алыйк әле чынлап та безнең Мин юморист проектына катнашучыларга, финалистларыбызга, молодцы, тырышасыз, осталыгызны күрсәтәсез. Ләкин мин кабатлап әйтәм инде, татар стендапы сөйләргә теләсәң, ул стендапны татарча язырга кирәк, һәм барысы да яхшы булачак. Мин ышанам, сезнең тормышыгызда барысы да яхшы булыр, ләкин барысы яхшы булсын өчен тырышырга кирәк. Җәмәгать егетләр, уңышлар сезгә. Молодцы. Рифат. Егетләр, беренчедән чыннан да Булат абыйгызның сүзенә кушылам. Миндә дөрес әйтте, беренчедән батырчылык җыеп, юмор, мин юморист дигән тапшыруга килгәнегез өчен, юмор өлкәсе ул кызык булса да бик авыр эш ул. Кешене елатып та була, башкасы да була, ләкин көлдерү иң авыры. Сезгә киләчәктә уңышлар телим. Уңышлар юлдаш булсын сезгә. Егетләр, хәтерлисезме, бүтән тапшыруларда да мин сезне башыгыздан сыйпаган кебек гел мактап кына тордым. Шулай бит? Бүген мин сезгә әйтәсем килә. Не расслабляться. Эшләргә. Алга таба. Рәхмәт. Чынлап та бүген бик тантаналы көн минем өчен дә, менә бөтен безнең коллегалар өчен дә. Чынлап та кичкенә генә булса да, пысқып булса да, татарның яшьләр юморы әкрен генә калкып килә. Менә Зөлфия ханым әйтмешли, беренче тапшыруларда шул хәтле каушап кына чыгыш ясыйлар, шулай да ышанычлы адымнар белән сез менә финалга килеп җиттегез. Төшеп калган җегетләр дә алар үзләренең осталыклары өстендә тел чарларлар дип ышанабыз. Бу команданы югалтырга тырышмыйбыз. Шуңа күрә ничек булса да, кемне булса да, без бүген аерып алырга тиеш. Менә ниндидер критерийлардан чыгып без инде бүген җыелышып сөйләшеп алдык. Чөнки бүтән менә шу булган тапшыруларның, булган проектның башыннан башлап санап чыгардык, шутлап чыгардык, киңәштек һәм бүгенге менә шушы мин юморист шоу проектының җиңүчесе итеп единогласно җиңүчесе итеп Ашыкмыйча. Рамис Давидовны сайлады. Икенче урын, өченче урын дип бүләбез икән безне. Булат Халмурзин ул беренче урынны алырлык җегет, ләкин Булат безнең синең белән сөйләшкән идек. Проект азагына хәтле син татарча ишә да өйрәнеп белдек әле. Уны Мәскәүгә барып кайтуың тагы әзрәк үзгәрткән. Син барма ул Мәскәүгә. Молодец. Булат, нык артист син все тонкость нажимаешь, бүтән нәрсә. Син чын юморист. Һәм инде безнең Азат үзенчәлекле җегет, чаллы җегете, үзенчәлекле остроумный. Бүген әзрәк каушады ул, шулай да син шулай бик уста киләчәктә мин уйлыйм татар халкын көлдерә торган җегет булып өлгереп җитерсең. Сиңа да уңышлар телибез. Син юморист. Һәм безнең тапшыруның юмористы Рамис Давыдов. Рамис. Әйт, кем син? Барса да ишетсеннәр. Мин юморист. Рәхмәт дуслар. Менә шулай дуслар, егетләр барыгызга зур рәхмәтләр, көчле алкышлар, хөрмәтле жюрига. Безнең бүтән юмористларга мунча ташының тагы бер бүләге бар. Кигез әле менә безнең Фатиха белән сез барыгыз да юморист һәм сезгә махсус ясап килдек мунча ташының кепкасын һәм чынлап та башыгызда да юморист булып җирегез.
чын күңелден тәбрик итәм сезне. Газинур, біздің әлі арамыздағы ең чебар, ең батыр қызыбызда бір бөлек жасап келген жеңушіге Приз зрительских симпатий менен. Өзі ясаған Барысында білем, мен қол ішлері білен мауылғам, менің шынды кішкіне міндершіклерім ясый тұрған шынды бір шығылым бар. Бұл міндершікні мен бөлек етесім келе. Булат Ханмурзинға. Әйдәді қоша авадыға егітлерге. Егітлер шын, қар бірсі юморист боларлық. Шолай шушы алқышлар астында зор рәхмәтләребезне җиткерәсебез килә. Һәм дә шулай ук безнең бар кечкенә генә рәхмәт хатлары, бүләкләребез безнең партнерларыбызга. Кул чабып, зур рәхмәтебез генераль партнерыбызга, безнең Стомос тышкы сәхнәләрнең вәкиле. Монда Энҗе Нармаева сезгә, әйе, рәхмәт итегез. Энҗе сезгә бик зур рәхмәт. Энҗе бер-ике сүз әйтеп китмәссез микән? Бик зур рәхмәт әйтәсем килә безнең чыгыш ясаучыларыбызга, безнең хөрмәтле жюри әгъзаларыбызга, һәм безнең үз чиратыбызда бүләк итәсебез килә Булат Хаймурзинга безнең теш дәвалау хастаханәсенә сертификат, татар телен камилләштерер дип ышанып калабыз. Ләкин бернигә дә карамастан елмаюы һәр вакыт искиткеч һәм матур булачак. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Татмак пиццериясы коллективына бик зур рәхмәт. Олег Фуатович, вам огромное спасибо. Прошу на сцену. Кыш алкышлар белән. Большое спасибо. Вот эти аплодисменты вам. Бик зур рәхмәт сезгә. Огромное спасибо. Были рады поддержать этот замечательный проект. Надеюсь, наши вкусности всем понравились. Спасибо. Бик зур рәхмәт сезгә. Сафармет матурлык һәм сәламәтлек үзәге коллективына. Муса сезгә бик зур рәхмәт. Бер-ике сүз. Хәерле кич, дуслар. Безнең Сафармет үзәгеннән тоже бар кичкенә генә бүләк безнең Азат исемле участникка. Егетләр молодцы, кыю, батыр егетләр оказались. Азатка бик зур рәхмәт, бик миңа чыгышы бик шады. Сафармет, сәламәтлек һәм матурлык үзәге. Бик зур рәхмәт сезгә. Алып барушыга да берәр бүләгегез булса, игълан итәм. Юк, рәхмәт. Шулай жюри әгъзаларын тагын бер тапкыр сезнең белән таныштырып үтәсем килә. Шоумен, теле, радио, остаз алып баручы Булат Байрамов. Бик зур рәхмәт, Булат. Булдыра торган, җырчы гына түгел, үзе остаз юмориста. Рифат Зарипов. Рифат, бик зур рәхмәт килүеңә. Зөлфия Валиева, көчле алкышлар, Татарстанның атказан артисты. Зур ярдәм күрсәткән. Шушы татар юморын үстерергә барлык көчен биреп тора торган Мунча ташы эстрада театры җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Гамил Асхадулла. Гамил, бик зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәтебезне җиткерәсебез килә менә шу матур күркәм урынга. Ул да булса Казанский ипподром ресторанына бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сезнең белән идем мин Газинур Файзуллин. Мин юморист тапшыру шулай ук алга таба яңа сезонда да булачак. Карап барыгыз, яңалыклар артыннан кастинглар булачак. Барыгызга да уңышлар. Исән сау булыгыз. Бу проектны башлаган кешеләргә бик зур рәхмәт. Уенчылар килеп торсын, яшь егетләр, кызлар катнашсыннар. Бездә дә татарда да юмор бар, булачак, булды һәм булырга тиеш. Шуңа күрә без шуның өстендә эшләргә тиешбез. Әлбәттә, юмор булгач, ул сездән
аста да, істе де болырға тиіш түгіл, урынлы гына, матур гына, келішлі, келбәтлі болсын біздің юморыбызда. Күліп яшик, ойнап яшик, жырлап яшик. 1 минут күлу, мұнша таш айтмышлы 327 грамм сарық етін алыштыра дейлер. Дұрыстыр енді, күліп яшагыз. Мин юморист. Бір яңа проект. Қарағыз, қарамай қалмағыз. Қатнашырға сіздің мүмкінлігіңіз бар. Қарағыз, кастингларда була, шулай оқ келгелегіз, қатнашығыз, жеңігіз. Бу проектта катнашуым белән мин бик бәхетле. Чынлап та менә беләсезме, кешеләрне көлдерү ул бик авыр, иң авыр эш. Театрда спектакльләр куйганда да анда менә комедияны кую, комедияда уйнау ул иң авыр эшләрнең берсе башкарганда. Шаяра белегез, жүләрләнә белегез, ләкин жүләр булмагыз. Яшәсен безнең проект, безнең татар халкы, татарның юморы, татарның эстрадасы. Чөнки безнең республика ничек кенә булса да матур яши, матур яшәгән җирдә көлке, шатлык булырга тиеш. Безнең үзебезнең теләгән уйлар шул иде, дуслар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Проект Мин юморист ул шундый көчле проект, аның бар кая үсәргә. Шуңа күрә сез һәр кеше уйлагыз, сез дә чыга аласыз, мөмкинлегез бар. Уйлагыз, уйнагыз һәм безнең белән яшәгез. Мин юморист. Демәк, Мин юморист проекты инде тамам финалистлар билгеле булды. Барлык егетләрне әлбәттә без котлыйбыз. Шуңа зур рәхмәт кемнәр әлеге проектта катнашкан. Менә гомумән беренче тапшырудан башлап ахырына кадәр килеп җиткәннәр. Кемнәр төшеп калган дип безләргә дип алайтырга тиеш тә түгел. Алар молодцлар, төшеп калган җегетләр түгел. Монда бар тик тырышырга кирәк. Һәм инде әлеге проект мисалында без күрдек татар юморы, яшьләр юморы дип әйтик, стендап жанры. Бездә татарларда үсеп килә. Ул инде беренче шаткыларын күрсәтте. Һәм әлеге проект аларны, ул җегетләрне, шул стендап сөйләүчеләрне ачырга ярдәм итәчәк. Һәм алар ачылып китәчәк. Монда кабатлап әйтәм, татар теле өстендә эшләргә, үзеңә язырга, сөйләргә, тырышырга, тагын бер кат тырышырга кирәк. Менә күп кенә юмористларның сез инде ахыргы нәтиҗәсен күрәсез сәхнәдә, аның артында бер 10, бәлкем 5% талант, 90% ул тырышлык. Егетләр, тырышыгыз, һәм сезнең барысы да бик яхшы килеп чыгачак. Әлеге проектны оештыручыларга әлбәттә мин зур рәхмәтләрне әйтәм. Мине жюрига чакырганнар икән иде. Димәк, бу миңа да, үземә дә бер тәҗрибә булды. Һәм егетләр, кызлар, сезгә дә ясым килә. Егетләр, кызлар, Мин юморист проекты дәвам итәчәк. Шуңа күрә кастинг турындагы игъланнарны күзәтеп барыгыз. Иштәс икән, кадәр күрәскән моментында чабасыз да киләсез. Һәм инде үзегез дә Мин юморист исеменә лаеклы булырга тырышачаксыз. Уңышлар сезгә. Очрашканга кадәр сау булыгыз.